кирәк. Фатихан һәм изге дұғалар безгә Энкәй бик тә бик кирәк. Энкәй безнең фатихасы, дұғалары, теләкләре безгә көндә бик тә бик кирәк. Алар безнең тормыш юлыбызда зур таяныч, алар зур терәк. Алар безнең тормыш юлыбызда зур таяныч, алар зур терәк. Мең хәсрәтләр, кайгы урап уза, яныбызда Энкәй син булсаң. Кулларыңа изге Коръән алып, ихлас итеп дұға укысаң. Энкәй безнең фатихасы, дұғалары, теләкләре безгә көндә бик тә бик кирәк. Алар безнең тормыш юлыбызда зур таяныч, алар зур терәк. Алар безнең тормыш юлыбызда зур таяныч, алар зур терәк. Уҗмах җәннәт бакчаларының ихатабыз тулы гөл чәчәк. Кояш кебек, сулар һава кебек, Газиз Энкәй безгә син кирәк. Энкәй безнең фатихасы, дұғалары, теләкләре безгә көндә бик тә бик кирәк. Алар безнең тормыш юлыбызда зур таяныч, алар зур терәк. Алар безнең тормыш юлыбызда зур таяныч, алар зур терәк. Энкәй